Dinimizde sadaqatul jariyya degan tushuncha bor. Ajr savobi to'xtalmay turgan sadaqa ul. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu haqda kishi o'lib ketgach jariyya sadaqahidan boshqa uning bo'ta ishlari to'xtaladini. Hadisda esga olingan terminga boshqalarga foyda keltirgan igilikli bilim, duo qiluvchi imonli balalar, kishi foydalangan yo'llar, ko'pir, quduq, masjid, xayriya ashxonahi, davoxona, maktablar ine. Elhamdülillah, oşu maqtavlı amel menen dünyаны yemlewsi imanlı zamandaşlarыбыз arta. Buga her bir alda manaralары көккә алгашып, ян-якка ендәрдә пакlandырысы азан тавыштарын таратқан мәсеттәр төзелүе асык мисал. Дәүләкән районында ла тормыш янләнә, авылдар нурлана. Фәридун авылында ла курсак шикелле матур ятеш мәсет төзелеп, якташтарды юма гает намазларына сакырып тора. Халық бик әүзем катнашты, Кайнулла агай староста белән иң беренчеләрдән булып, Насибулла агай ул техника ягыннан нык итеп ярдәм итте бит. Шуннан күршеләребез Рафаэль Билалов, шуннан авылдан яшьләр дә булды. Кайберләребез үзебезнең янда юк инде, мәрхүмнәр авыр тупраклары еңел булсын. Менә шундый күмәкләп бердәм булып эшләгәннең хезмәте менә шундый матур мәсҗид килеп чыкты безнең, әлхәмдүлилләh. Мәсҗид төзү вакытында аңланым инде, имансыз урында мәсҗидләр төзелмәй. Халыктың иманы бездә нык зур, әмма билим самалырактыр инде. Мәсҗид төзегән вакытта шу уйлар кире башка Коръән укый башладык инде. Шу уйлар менән инде үзем укырга барып кердем инде. Төптөрәк итеп өйрәнергә, төптәнрәк өйрәнергә, нәмәкә ул дин, ни өчен язылган Коръән, кем ул безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям. Коръәндә әйтелә, белем алу һезгә фарыз гамәл бишектән алып ләхеткә кадәр инде, ул сынапта дөрес. Укыган һайын ниндидер яңа мәгълүмат алаһың үзеңә. Һин яңа мәгълүмат алһаң, кеше белән аралашканда ул һиңа нык ярдәм итә. Дәрәҗәләр Аллаһ Тәгалә ти, шул яйлап үзеңнең дәрәҗәңдә Аллаһ Тәгалә алдында күтәрелә бит инде. Балаларны алу юлга сара бит инде. Аларны тәрбияләгәндә безнең кылганычка каршы белемебез самалырак. Аның өчен дә Коръәнне укырга кирәк. Коръәнне бай гына уку анның да файдасы бар, әмма ләкин аны аңлап укырга кирәк кешегә. Әгәр дә кеше Коръәнне аңлап укыса, безнең күп әйберләр, күп тормыштагы даже нидә. Дөнья мәсьәләләрендә лә без еңгәрәк юл табар идек дип әйтәм инде. Лагатлар алып кайтканнак, быел Аллаһ бирһә, объявление биреп торабыз, әзрәки көне балаларны еп, алдан хәрефләрне өйрәтеп, еңел сүрәләрне өйрәтеп, нинди еңелрәк мәгълүматлар бирергә дип шундый дәртебез бар. Соколовка авылында ла халык тату, үз көсе менән иман йортын күтәреп сыкты. 6 ел элек башланган изге эш ниһаят йылыту системасын куеп ебәргәндән һуң тамамланасак. Имам хатип Элмир хәдрәт Әхмәтьянов әйтүенсә, кайһы бер йолалар, йома намазлары үткәрелә башланыла инде. Халык вәгазьгә, Аллаһ үденә аралашуга һауһаган бит. Ул эште безнең хакимият башлыгыбыз Әхтәм Камалетдинович үз өстенә алды бит инде. 16 елда ул йер мәсьәләһен Хәлиттәе йер мәсьәләһе белән өйрәнешнән 16 елның 12 августында беренче нигез ташы халынды ошо мәсҗидкә. Мәсҗидле булырга, бәхетле булырга теләдек. Иманлы авыл, бәхетле авыл. Күрше тирәдә мәсҗидләр булгач бик көнләшеп үтеп китәк, бик матур мәсҗидле. Әле менә сөенеп Әхтәм Камалетдиновичка бик зур рәхмәт, ул бик күп итеп йөрде. Энесе белән бүтән авыр эшләрне эшләделәр. Менә авыл халкы да бик ярдәмләштеләр инде. Хуплап алдылар мәсҗид төзелүгә.
Һәм дә менә беренче ниләр артистлар чакырып, шундай ниләр хәйрия концерт үткәреп, шулай ярдәмләште. Рихтер дигән немец нацияһынан булса да, Сергей Бернгардович бик итәгатьле, бик дингә бирелгән кеше ул. Менә безне аңлай торган кеше, бөтен ярдәмне ул безгә ярдәм итеп тора инде. Ул менә шу бура белән безгә ярдәм итте. Октябрь аенда 17 елның октябрь аенда ошо бураны алып бирде безгә 8-гә 11 ошо бураның размеры. Шулай иттереп октябрь аенда нигезгә утыртылды ошо бура. Менә шулай иттереп төзелеш белән инде бөтен авыл халкы, бөтен менә кемнең кулынан килә, Бадретдинова Гөлназ дигән кызыбыз бик матур гына итеп ярдәм итте. Авыл халкы бөтен ергә кем ашарга әзерләй, кем төзелешкә катнашып, менә шулай һәркем үзенең өлешен кертергә тырышты. Әхтәм Камалетдиновичның туганнары Өфөдә, нидә булһалар да, бар да кайтышып, бары да инде барыһы да ярдәм итешергә тырыштылар инде. Бөтен эште ул үзе алып барырга тырышты инде. Төрле йыйыннарда йөрибез. Мәсҗетебез булгач инде, йөрибез якты дип уйлыйм инде. Бөтен тирәкләрдә бар, ә бездә генә юк инде. Шул мәсьәләне күтәреп сарга, менә шу апайлар, абзыйлар ярдәм итте бит инде. Юктан гына бер нәмәләр булмай, халыктың тырышлыгы, терәкһез ил төкергә күл була дип әйтәләр бит инде. Менә шулай безгә килеп сыкты инде. Мин шуңа бөтенләй дә рәхмәтлемен. Бу мәсҗидтә Аллага шөкер, юмалар үткәрелә башлана, урада гаете үткәрелде, Аллага шөкер. Һәм инде алда вакытта ла шайтып юмалар үткәреп, иншалла мәҗлесләр үткәреп, иншалла халык менән бердәм укытулар оештыру нияте инде Алла бирһә. Дин буенда монда бик күп әүлияләр йөрләнгән, шаһидлар йөрләнгән. Менә ханап китһәң бик хисап инде. Менә диннең тягын алһаң теге Ханзафар бей, Мөхәммәд Яппар әүлия, Муслим әүлия, Габдул Кадир Ишан, Хусейн Бәк Ишан, бу якта Алпамыш Батыр, Сәйд Гафар Ишан олатаһы, Сәфәр олатай, моны якта гына йөрләнгән Сәйд Гафар Ишан, моны бу якка караһак, монда теге Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям сахабалары Зәйд ул Зубайр ул Абдурахман Талха ул Усман радиллаһу анһу йөрләнгән бит инде. Бик күп монда әүлияләр теге йөрләнгән инде. Һәм инде халык та Аллага шөкер бу якта менә дин буенда халык та бик ихлас дингә теге тартылып торалар. Аллага шөкер менә мәсҗидләр матур итеп төзеләләр. Аллага шөкер инде бик күп менә авылларда әлеге вакытта мәсҗидләр төзелә инде. Монда якын тирәләргә менә Иске Япарда төзелде, Кадангыл авылында мәсҗид төзелә бит инде. Яңа Япар авылында шу якын тирәләргә авыллардан гына теге бик күп теге мәсҗидләр Аллага шөкер төзелә. Һәм инде халык Аллага шөкер дингә кайта. Башкаларга күркәм өлгө күрһәтеп, матур башлангыцка әйдәгән кеше, уга ияреп ошо эште башкаручыларның барыһысын да савап аласак. Һәм шул ук вакытта дөйем хезмәткә кушылучыларның да әҗере кәмемәс, диелә Мөслим рахимуллаһ yetkirгән хәдистә. Айрысы Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу өчен мәсҗид һалу, сикез хөрмәткә, олы савапка лаек. Шулай ук Ердә кош оягындай гына мәсҗид төзегән кешегә лә Аллаһ Тәгалә җәннәттә һарай төзер, дип әйтелә тагы бер хәдистә. Димәк, мәсҗид төзелешендә катнашкан һәр кеше ожмах һарайына лаек. Дәүләкән yerендә калкып сыккан яңа мәсҗидләр дә җәннәт һарайдары булып балкып, авыл халкына туры юл гына күрһәтеп торган. Иншаллаһ.